Каридел районында яшәүсе 59 яшьлек ир өйгә илткән юлды кыскарту максатында велосипед менән елганы үтергә маташа. Кызганыска каршы юкабыз ирнең кәүдә авырлыгын күтәрә алмай. Һаумыгыз эфирда интервью тапшыруы студияла Гүзәл Мөхәммәтьянова. Хәвефсезлек саралары турасында студиябыз кунагы Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Башкортстан буенча баш идаралыгы матбугат хезмәткәре Ленария Емелетдинова менән әңгәмәләшәбез. Ленария Емелетдиновна, һаумыгыз. Һаумыгыз. Каридел районында теркәлгән фаҗига буенча Өфе елгаһын велосипедта үтергә маташкан ирнең кәүдәһе берничә көн үткәч кенә табылган. Белүебезчә, боз калынлыгы 2 см гына булган. Боз калынлыгы ничә сантиметр булырга тиеш, онда басуы хәвефсез булган өчен. 24 ноябрьдә безнең асылында лабана Каридел районында шундай фаҗига теркәлде. Был ир битендә уның 2 эте булган, бер эте югалтып, икенче эте менән бунһын эзләргә сыкканда тапмай кайтып килә һәм өенә тура юлдан кайтырга терәп, үзенең гомерен кыскартты бит инде. Ысынында ла бына безнең Башкортстанда әле боз тотмаган. Кайһы бер районнарда бына яңы гына һыу яткылыктарында боз барлыкка килә башлаган. Уның калынлыгы әлегә 2 см тирәһе генә. Безнең бер кешенең кәүдә авырлыгын күтәрер өчен кем дигәндә 7 сантиметрлык калынлыкта боз булырга тиеш. Бу бер кешенең генә кәүдәһен күтәрер өчен. Инде күбрәк булган өчен, күбрәк халык сыгырга теләй икән, онда инде кем дигәндә 15 сантиметр калынлыкта боз булырга тиеш. Әлеге вакытта юкабызга сыгу хәвефле генә түгел, хатта мин үлемесле лә дип әйтермен. Бындай бозга бөтенләй сыгырга ярамай. Әле бына Башкортстанда һава торышы йылы тора, сагыштырмаса. Безнең берничә генә районнарда бына ошолай 2 см калынлыгында боз барлыкка килә генә башланы. Ул инде бына безнең Дүртөйле, Каридел, шулай ук бына Учалы, Белорет, Өфе районнарының кайһы бер урыннарында был елга күлдәрдә түгел, буаларда, күлдәрдә барлыкка килә башланы. Каридел безнең халкынрак район, төньяграк бит инде, онда шулай ук бына әле сак кына боз барлыкка килә башланы. Без барлык телевизор караучыларга ла өндәшер инек. Бындай 2-3 сантиметрлык калынлыгындагы бозга бөтенләй сыгырга ярамай. Социаль селтәрдәрдә бик күп эт фотоһын куялар, хуҗаһын көтеп утырган эт, уны башкорт хатикаһы дип танылар. Ысынында ла был эт күңелде тетрәндергес хәл булды ул. Буның тарихы ла бар. Кыскасы гына шуны әйтеп үтерим. 7 ел элек тап шул урында бына ошо ир, уның катыны һәм дусы кәмәлә йөзеп сыгып барган вакытта тап шул урында кәмәләре түнкәрелеп, катыны менән дусын югалта. Бына ошо фаҗигага килсә тарыган ир, ошо көндәрдә тарыган ир. Бына 7 елдан һуң фақат ошо урында был ир үзе фаҗигага тарый. Ошо фаҗига теркәлә. Ошо фаҗига теркәлә. Һәм эт юкка гына әйтмәйләр бит, эт кешенең дусы дип. Эт ничә көн буена ярдан китмәй, елга боз өстеннән китмәй көтеп утыра дусын. Уны берничә тапкыр тугандары алып кайтып та карай, әмма ләкин ул кире ошо елга янына фаҗига теркәлгән урынга бара бит инде. Бына тап ирдең кәүдәһен тартып сыгарган вакытта эт онда юк ине. Онда инде был көндә был ирдең туганы, агаһы үзенә этте алып кайтуга иреште. Әлегә борсылырга урын юк. Безгә бик күп язалар, һорайдар эттең хәлен, эт менән бик күп шылтыратулар булган шулай бит. Шылтыратып та һорайдар, социаль селтәргә лә язып һорайдар. Әле эт менән барыһы ла яхшы. Фаҗигага тарыган ирдең агаһында әлегә. Шулай ук еш кына балык тотучылар да юкабыз курбандары була. Тагыла бер фаҗигале хәл, 2 балыкчы боз астына киткән. Бана әгәр дә кешенең боз астына китүенең шаһиты булган осракта тәү сиратта нимә эшләргә кирәк? Әлбиттә, бына без балыкчылар менән төрле профилактика эшләре алып барабыз, әмма ләкин бына уларның комарлы уен кебек. Улар белеп торалар, улар шуны күреп торалар. Улардан күз алдында хатта фаҗига теркәлгәне бар. Үзләре белән бергә балык тотучыларда төшеп киткәннәре бар. Хатта үлемесле хәлдә теркәлгәнен үз күзләре белән күргәннәре бар. Әмма ләкин бына ошо шөгыльләреннән улар туктай алмай. Боз тотып та бетмәй, улар инде бозга сыгып, ошо балык тота башлайлар. Без әле бына профилактика эшләр алып барабыз. Бында инде үз идаралыктар һәм инде полиция хезмәткәрләре менән бар безне ишетүселәр.
Безнең кәңәшләргә колак һалучылар. Уларга без бик тә рәхмәтлебез. Бар шундай балыкчылар, улар һине тыңлай, улар һинең белән әңгәмәләшә, әмма ләкин барыбер үзенекен эшләйдер. Үзенекен эшләп боз өстендә кала. Быга инде катырак яза каралган административ кагыз тултырыла документ һәм инде 2-3 мең күләмендә штрафта каралган. Мин тагыла шуны әйтермен. Бер ниндәй алтын балык та кеше гомеренә тормый. Шуга инде нисек кенә ошо шөгыльде яратканда ла, әз генә, бына ул бит юка боз, хәзер бына әгәр дә һава торышы һәйбәт кенә торһа, боз ныклап тотасак. Шуга ла бер нисә азна гына көтеп торһагыз, артабан рәхәтләнеп сыгырга мөмкин буласак. Һәм мин ошо урында әйтеп тә үтер инем, бозның калынлыгы турасында. Бер кеше авырлыгын 7 сантиметрлык боз күтәрә дип әйттек кәмендә. Балыкчылар улар бер үзләре генә сыкмыйлар бит. Уларга без кәңәш итәбез бит инде янәш ултырмаска, арырак ултырырга. Күмәкләп сыкканда 15 сантиметрдан да кәм булмаска тиеш. Һәм унда һәр береһе линейка тотып йөрмәй бит. Бозның калынлыгын нисек күз алларга? Әгәр дә инде ул һоргылт төстә булһа, яисә ак төстә булһа, һәм ниндидер көпшә төсендә булһа, һөт төсендә дип әйтәбез бит инде, ул куркыныс. Бындай бозга сыгу бик тә куркыныс, хәүфле. Әгәр дә инде үтә күренмәле күгелем төстә булһа, был бозга сыгырга мөмкин. Димәк, бында боз ныклап тоткан. Шулай ук бозның калынлыгын аяк менән тибеп тикшерүселәр бар. Был бөтенләй дөрес түгел, чөнки төшүп китүегез ихтимал. Бында инде таяк менән яисә икенче бер әйбер белән һугып карарга кирәк. Әгәр дә шулай иткәндә боз өстенә һыу сыга икән, бында хәүфле. Был урындан ары китергә кирәк. Әгәр дә бына һез шаһиты булдыгыз ди, боз астына кемдер төшүп китте. Был вакытта бернисә секунд кына уйлап алырга кирәк. Һез үз көсегезгә ышанаһығызмы? Һез уга ярдәм итә алаһығызмы? Яисә кул астында берәй нимә бармы? Әгәр дә ысынында ла бына үз көсегезгә ышанаһығыз икән, тәүге сиратта боз астына төшкән кешегә тавыш бирергә кирәк. Ул бында бит инде кеше паникага бирелә, тынысланһын өчен. Ярдәм килә, без һине күрдек, без һине хәзер коткарабыз. Һәм кул астында әгәр дә аркан булһа, аркан булмаһа инде, бәлки озын гына таяк бардыр. Уларда булмаһа, бәлки шарфыгыз бардыр. Ниндидер бына озынрак бер әйбер кирәк. Әгәр дә шул әйберләрегез булһа, уны коткарам дип, боз өстенә йөгереп сыгып китергә кирәкмәй. Ярдан әкрен генә ул төшүп киткән урынга шыушып барырга кирәк. Уга нык якын барырга ла ярамай. Арканды яисә озын таякты уга һузып, уны яйлап кына тартып сыгарырга кирәк. Һәм ул боз өстенә сыккас, шулай ук аяк үрә басып торырга ярамай, чөнки бында боз юкак. Кайдан килгәнһегез, артабан шуышып кына сыгырга кирәк. Хатта шундый осрактарда теркәлә, бына һыудан сыккас, был кеше бит инде һыу туңып үлеп осрактары. Шуга дымлы киемдәрегезне, һыулы киемдәрне сисеп, барыһын да һыгып, яңынан киергә һәм әлбиттә инде йылыну урыны эзләргә. Бәлки якында гына йорт бардыр, бәлки магазин бардыр. Йылыну урыны булырга тиеш. Әгәр дә бер ниндәй дә урын юк икән, бында инде һез 112 һандарына шылтыратып коткаручыларны һәм инде медиктарны сакырырга тиешлегез. Шулай ук үзегез төшүп киткән осрактар да була бит әле. Ул вакытта нимә эшләргә? Иң беренче нәүбәттә сәбәләнмәскә, паникага бирелмәскә, үзеңне тынысрак тотырга һәм кулды ике якка һузып, бозның кырыена тотынырга тырышырга. Һәм аяктары менән бер туктаусыз велосипед педали ишкән кеүек итеп ишергә кирәк. Авыр киемегезне сисе алмаһагыз, яйлап кына күкрәгегезне боз өстенә һалырга тырышырга кирәк. Һәм күкрәкте боз өстенә һалгас, сыганагыгызны һалып, бер аякты боз өстенә һалып, шулай итеп яйлап кына үзегезне һыудан тартып сыгарырга. Һәм кайдан килгәнһегез, шул якка ярга шылышып кына сыгырга кирәк. Шулай ук инде һудан сыккас, һыу киемдәрне сисеп, һыгып, яңнан киергә, бәлки алмаш киемегез булһа киергә, һәм инде йылыну урыны эзләргә кирәк. Күп осракта балалар да бозның калынайганын көтмәенчә конькида шуырга яраталар, гомумән бозда һикерергә, уйнарга яраталар. Күңелһез осрактар булмаһын өчен нинди хәвефсезлек сараларын үтәргә кирәк? Әлбиттә, без ата-әсәләргә бына һыу яткылыктарына, елга буйларында яшәгән ата-әсәләрдә һәр вакытта ла искәртеп барабыз. Шулай ук инде балалар баксаһы, мәктәптәр менән эшләр алып барыла. Улар менән очрашулар үткәрелә.
балалар менән тәрбияселәр дә, укытучылар да аңлату эшләре алып бара. Әмма ләкин тагыла мин ата-әсәләргә игътибарлырак булырга тәкъдим итермен, чөнки һәр баланың психологияһын ата-әсәнән дә яхшырак белгән кеше юк. Чөнки бына бер класс алдына барып, безнең ведомство хезмәткәрләре аңлату эшләре алып бара, укытучылар һөйләй. Әмма ләкин ата-әсәләр үзләре өйдә аңлату эшләре алып барһа, улар бит үзенең балаһын яхшырак белә. Шуга инде ата-әсәләр тагыла бер тапкыр һезгә мөрәҗәгать итәбез. Тап бына ошо мизгелдә, көз менән кыш аралашкан, алышкан мәлдә һәм артабан кыш менән яз алышкан мәлдә һәү яткылыктарында үзеңде ничек тоту буенча балалар менән күбрәк аралашагыз һәм аңлату эшләре алып барагыз инде. Һуңгы вакытта янгын осрактары яшайды, был нимә менән бәйле? Әлбиттә, безнең бына көндәр һуыткас, янгындар яшая нимә менән? Мейес һәм инде электр прибордары. Без һәр вакыт әйтәбез, мейестәрдә йылыту мизгеле тамамлану менән халкындарга әзерләй башларга кирәк дип. Әмма ләкин бездә нисек килеп төртелмәенсә, шуны эшләмәйбез. Кайда ярылган урындары бар? Төтен юлдары тикшерелгәнме? Корымы тазартылганмы? Әлегә йылыту мизгеле башланмаенса, шуны тикшермәйдер. Был, әлбиттә, безнең йортты, шулай ук мунсаны халган мәлдән башлап у дөрес урынлаштырылырга тиеш. Мейесте халганда уның төтен сыгу торбаһын нисек урынлаштырырга? Өстәге өй башын япкан такталар менән торбаның араһы 38 сантиметрдан да кәм булырга тиеш түгел. Шулай ук өйдә йылытабыз дип, көннең буена яккан осрактар да бар. Ысынында да шулай ягалар. Был төптән дөрес түгел. Әгәр дә көн халкын икән, 3-4 тапкыр сәгать ярым, 1 сәгать кенә якһагыз, иң хәүефле ошо. Шулай ук бит инде утынды тыңкыслап тултыралар. Мейестең ишеге тулыһынса ябылып бетмәй. Мейес алдында тимер япма юк. Ускын сәсрәй. Был да шулай ук янгын хәүефен тудыра. Һәм инде йылыту прибордары куябыз. Йылыту прибордарын без төрле озынайткычлар, удлинительдер менән куябыз. Шул удлинительгә бернисә прибор тыгабыз. Ә хәзер удлинительдән игътибар итһәгез бына озынайткычтың проводына, нинди йокак кына ул. Ул да шулай ук бына электр көсөргәнешлеген тота аламы, юкмы? Ул инде кайдалар бына замыкать итеп торып, Ускын сыгып, шулай ук янгын сыгып китү осрактары бихисап. Шулай ук телефондарыбызды зарядкага куябыз да, берәйһе шылтыратты икән, телефоныбызды гына һурып алып китәбез, ул зарядканы калдырып. Шулай ук бында Өйдән дә сыгып китәләр зарядканы калдырып. Хатта өйдән дә сыгып китәләр. Был да шулай ук хәүефле, шулай бит. Үтә лә хәүефле. Хатта бына тегеһендә лә мин әйтеп үткәнем, бугай безнең хәзер шнурһыз колаксындар китте. Бер укусы бала колаксынын зарядлай да, ала ла киеп кенә сыгып китә. Ярай да әсәһе йортта калган була. Бында инде кызның постели гына зыян күреп өлгерә. Әсә кеше вакытында таба, кайда төтен сыккан, кайда инде бында теге янып китмәй, бызкып кына яткан була инде. Шул вакытта әсә кеше күреп калып, хәүефте алдан искәртә ала. Шуга без һәр адымыбызды, һәр кылыгыбызды уйлап эшләргә тиешбез. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Студиябыз кунагы Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Башкортстан буенча баш идаралыгы матбугат хезмәткәре Линария Ямулетдинова менән әңгәмәләштек. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Һау булыгыз.